50 кеше, ул бит ниндидер прикольный кеше булырга тиеш. Ул бит минем максатларымның уртасы дигән сүз. 50, 51, 52. Юк, тукта. Алай дөрес түгел. Selam, haller. Evet, Allah'a şükür. Резида, selam. İşi haller. Ты меня снимаешь сразу? Да, 51. 51? Son, 51. 51. 51, прикинь. Selam. Anda Ferit attık. Feritçi. İlgiz nişi haller. 52. Sen bilesin mi? Sen 52. Benim 9'uncu. Etiğin. Etiğin koya. Ferit sen 53. Ne mında ağaçtan işlengen evirler Amar selam. Selam. Nişi haller sen bunu uzun işleysin mi kul işlerin? İyi. Yarar Amar umuşlarsın sen 53. Rahmet olsun. Мен курыккан әйбер килеп җитте. Мин соннарда бутала башладым. Безнең Фәрит 53 иде, ләкин мин Амарны да 53 дигәнмен, шуңа күрә. Амар булсын 53, ә син 54 белдең. Һәм мин хәзер көтәм 2 5ле бирерлек кешене. Ишлеләрең бармы синең? Юк. Ә икелеләрең? Юк. Сен вообще зур булып үсеп беткәнсең. Сен кайрада буласың? Мен сная сказка. Ал софабызны тендерләр төсләр буларак өйрәнгән башка кешеләрнең видеоларын төшергәннәрен, ләкин монда кадрда софабыз 55-нче, 2-5ле. Ура! Мин сез ничек уйлыйсыздыр, ләкин минемчә иң зур чират ул түбәдәге. Чөнки кешеләр ашыгалар. Вкусно. Очень. Очень. Ты 56-й. Почему 56-й? Потому что ты 56-й. Приятного аппетита. Журналистлар ашыккач шулай на ходу гына ашыйлар, име? Кстати, 2 часа ждал. Без 2 сагать көтмәсбез дип ышанам. 100 һәм 1 танышны очраттым дип тагын бер әйтсәгез, җәмәгать, мин сезгә ышанмаячакмын. Чөнки аларны очрату шул хәтлем авыр. 100гә тулачакмы, юкмы, мин белмим. Без төшке ашны Түбәтәй белән бергә үткәрәбез. Пишән базарында шундый фотобудка ясаганнар. Рәйлә белән Рушад. Алар өйрәтәләр ничек дөрес итеп басырга, ничек матриза төшергән һәм бу фотоны электрон почтага җибәрәләр, әйеме? Рәйлә 57-нче, Меска 57-нче сон бирәм, Рушад сиңа 58-нче. Рәхмәт. Шурада бая, кстати, Ярхамов шураган иде. Мин аны видеога төшергәндә ул да шулай ук ашый. Юк, менә ник журналистлар гел ашап кына йөрисең, әйт әле миңа. Аш. Ник гел аш журналистлар? Эшләр бу фестивальдә. Нәрсә эшлим? Мин тоже эшлим. Рәдиф, син 59-нчы. 59-нчы. Әйе, син 59-нчы. Син шатмы? Дәм 60-нчы танышымны һәм хәзер алар 3 кеше килергә тиешләр. Ул 3 кеше кем гүзәлия сөйләп китәле миңа, кем белән син танышып йөрдең төнге сәгать 2-дә Бауман урамында. Кишән базарына әзерләнер урынына. Гүзәлия кишән Бауманда. Гүзәлия. Әлфия барсында ашы бир әйтерсең әйткәндә без кичә сәгать төнге 2-дә Бауман Египеттан килгән Россиягә беренче тапкыр, Казанга беренче тапкыр 3 егет белән берсе татар. Каян татар? Гүзәлия Хыялларында ул татар.
Evet. Әйе. İsimleri Mark, Bob. Üçüncüsünün ismi Kerim. Kerim, Tatar isim. Eye, biz onlarni chaqirdik Pişen bozoruna. Nersa ular Yegiptda Pişen bozori nersa ekan bilamsan? Güzeliye, senin üç dostun kile. Hello. Hi. How are you? Excellent. Assalamu alaikum. Ой, чё, подожди, а вы четверо? Кто вас лишь? Нет, не знаком. Да, мы с тобой вообще не знакомы, это вчера не было. Да. Вот это он? Нет. Карим, Боб, Марк, а тебя как зовут? Питер. Питер? Да. 60, 61, 62, 63. Да, все, у меня новый знакомый, 63, и его зовут Питер. Серьезно, Питер? Бля, что ты знаешь там? Нет проблем. На татарском. Надар, номер. Тукта. 64. Стоп. 64. 64, Да. 64. Рахмет, син 64. Рахман. Как будет I love you на татарском? Еще раз. Тарапиклер татарша белән. Халас. Кыз Миңнуллина шагыйрә килеп чыкты. Син 65-нче мин камера кабызганны көт димәкче идем. Син 65-нче йылдыз. Мин 65-нче. Әйе. Кеше. Әйе. Саныйсың. Шәп кеше дип әйтте ул. Рәхмәт. 65-нче. Сөмбел. Син 66-нчы сәлам. Сәлам. 66-нчы буласыңмы? Кая нәрсәгә? Белмим, нишләр кирәксен. Просто 66-нчы булырга. Японымызда язучы драматург Эдеби Белгеш, Әмәт Пиязалның күршесе. Рабитовый Батулла. Менә монда Харитонов йорты бар, менә монда аркасы чыга белән. Бу бугайым Харитонов йорты. Башыгыз белән. Ул Сөембикәнең йорты. Аның урынында Сөембикә йорты булган. Пишән базарының лекториялар мәйданында Рабитовый Батулланың лекциясы узды. Илия Абзалованың иҗатына багышланган. Илһамланып тыңлап утырдым. Рабитовый 67-нче мин белгән таныш кеше монда. Һәм монда басып тора тагын 2 кыз. Ике кыз. Хәләттән белән гүзәл. Гүзәл, син 68-нче. Нәрсә яздырырга? Син 68-нче. Бу Назлыгөл. Син күрәшеп йөрисең. Назлыгөл 69-нче. 100-нче кем булыр? Бүтән җитмәсә алла. Аида син 70-нче. Аида аңламадың берсе. Сейчас найду, сейчас приду. Бүлексен Ахатова. Әйе. Элек Ахатова иде, инде сәләттә хәзер кияүгә чыккачты Нарсетова. Ләйсән син 71-нче. Римма мине сатты сходу. Юк, мен бит Алсу янына килдем. Алсу, сәлам. Ни хәл? С корабля на бал? Чем базарна? По-английски разговариваешь? Әйе. Английского носилишь. Hi, how are you? How are you? Where are you from? I'm from Paris. Really nice, amazing. Алсу, син 72-нче синьяма? Хоть 73-нче. Миндә турында бирок шаршы партия İstanbul'dan Әйе. Dilber sen 74-нче. Ярый бит яхшы. Әмлемендә шигъри слэм на бубутка һәм анда сиңа кемдер шигырь куячак. Спасибо. Юк, минем шанасы килә, бәлки андагы кеше минем танышымдыр ул шагыйрь, чөнки мин 75-нче кешене эзлим. 100-гә тулмаса, таныш булмаган кешеләр белән таныша башларга тиеш булачакмын. Тайда. Минем белән исәнләшмәде, ләкин ул 75. Киләм инде, киләм. Юк, сәлам. Әйбәт, син 76-нчы.
Яма. Бak kırmızı. Киттем, кіріп отырам. Бұл Асқар Гайсин, бұл Фейсбукта бек аппетит комментарийлар жаза. Бүтін кішіге еме? Yok, sizga komplimentlar. Миңа ғынама? Ой, Sizga komplimentlar yoshlar. Асқар, сен 77-ші. Мына бұл видеода 77-ші. Tabristdansan, Ayratdansan. Әйе, олар бұлдылар. Елік дегенде женихлар есімдегі. Сен нәрсе ашыйсың? Мына бұл қызлар ашылар да ашылар, хатта скамейканы да жеміргенлер көресіз ме? Асель, сен 78-ші еме? Алсу апа, привет! Алсу апа, мен сен бір әйбірін әйтейм әлі. Сен 79-ші. Әйе. 79 жылғы. Міне бет нешік туры келген. Мен ақылса, Шәм базарында бір кішілер жүрейін. Һәм мен ізлейм 80-ші кіші. Һәм мен ойлайм, 100 кіші болмаса, мен нәрсе ішләйешекмін деп. Кем белән таныша башларга икән дип. Инстаграмга кіріп карадым, минем монда булган тагын берничә танышларым, мин алар белән мәсәлән күрешмәгәнмен. Бәлки миңа аларны да санарга кирәктер. Ләкин мин алар белән күрешмәгәнмен. Бер уйлаганда 20 кеше ул әллә ни күп тә түгел. Луиза, сәлам. Син 81-ші яма? Рахмет. Бірге отағанда біз юғалмайбыз. Вставляется? Я записала видео, и оно не записалось. Ладно, я проверила. Алина 82-я, Тимур 83-я. Ура, я скоро достигну своей цели. Какая цель? 100. Да. Тебя. Да. Шешә, bu videoga emas, 84-нче bu video. Ничего себе. Сәлам, кая гүзәл. Организует слэм. А ул слэм организует. Амир, сен 85-нче, яма? Яра. Яра, рәхмәт. Хәлләрегез? Саңа шөкер, сездән кебек булмаса да әйбәт. Берәр нәрсә алдыгызмы, или сез яңа килдегезме? Киләм генә мин. Нисфер апа, сез 76-нчы яма? 86-нчы. Ой, 86-нчы, 86-нчы шуй миңа. Вообще шәп. Юк, килешәме мин 86-нчы. Әйе. Инде 86-нчы. Менә бу видео өчен 86-нчы. Яра. Рәхмәт. Бездә сез. Батыр яшьләрне, акыллы яшьләрне. Bir сәгатьтән кинопоказ башланачак. Бер яктан 100 кеше тулсын өчен әз калды, ләкин икенче яктан Ләкин икенче яктан бер танышлар йөриләр һәм таныша башларга вакыт җитте бугай. Исемегез ничек? Достан. Сез кайдан? Өзбекистаннан. Менә күрәсезме, татарча да аңлыйлар, шунда тикмәгә килмәгәннәр. Достан ниме? Досту. Элфия. Достун син 87-нче яма? 87. Yok, ben 23. Юк, видео өчен син 87-нче. İlyas, sen 88-нче. Ура. Бірәсе берелер мисің 88-шіге? Бәлки соңнан бирерләр. Пока, İlyas. Монда отырсаң да килеп чыга икән танышлар. Бу Гөлназ, бу минем. Бу Сөмбел. Гөлназ минем Куршаудан, Айттан һәм мин аны күрмәгәнгә 8 ел. 8 ел. Гөлназ даже белә миннән ничә ел күрмәгәнгә. Гөлназ 89-нчы һәм 88. Юк, 89 бутаметр минем булай да буталып. 89 һәм Сөмбел 90-нчы. 10 кеше калды. 88 2000.
Интервью аласызмы? Әйе, бу интервью ничек хәлләрегез, ничек сезгә печән базары? Бик әйбәт. Бик әйбәт. Сез 91-нче. 91-нче? Әйе, бик шәп. Илдар, Рөстәм, Айсылу. Ләкин алар минем видеода уже булдылар. Каян яңаларны табырга мин белмим. Танышларны табып булмады. Без рәхәтлек белән кофе эчәбез. Караңгы төшә башлады. Буквально 9 кеше генә калды, мин белмим. 9 кеше миңа очрармы, юкмы, мин белмим, чөнки кеше әзәйде. Караңгы төште, монда бит әле кешеләрне күреп, танып алырга да кирәк. Китеп барганда минем син 92-нче. Кешеләр җыйганнар, мин йөрим кофе эчеп. Сәлам. Илмира син 93-нче. Танышмы? Резидә, сәлам. Резидә син 94-нче. 94. Bu онлайн түгелме? Так, дуслар. Мин сезнең бәхеткә каршы тартып алдым бу әйберне. Юк, Альфия. Хәзер ком җитә алмый мине кушта. Мин тиге тора курлаган малай кебек. Ком җитә алмады. Мин 1327-нче. Мин 95-нче кешене көтәм. 95, 96, 97, 98, 99, 100. 6 кеше. Илмира Байрамова Азат белән сөйләшеп тора. Азат, сәлам. Сәлам. Ни хәл? Син 95-нче. Кем танышларданмы? Юк, монда бөтенесе уже догадливыми стали, что это такое. 90-ны үткәчтен ничектер күңеллерәк була башлады. Юк, син 96-нчы. Син просто 96-нчы. Сез нәрсә төшерәсез? Сиңа без фотоны эзлибез. Аллаһ сезләрдән сорамый. Бер егет килеп басты, исеме Рауф. Рауф минем яңа танышларымның берсе. Без бөтен дөнья татар конгрессы вакытында таныштык. Син 90-нчы кеше. Син 97-нче. 90-лы кешеләр килә. Мен 98-нче килә. Моя син син 98-нче. Рәхмәт 99-нче. Ишат рәхмәт 99-нче. Yes. Бик күптә бу. Ой, 99. 100 булырга калды бер кеше. Һәм мин әле булса да ышанып бетәлмим, мин монда бүген 99 танышымны очратканыма. Кем булыр 100-нче? Мин көтәм. Мин килдем. Кино показы карадык. Һәм мин килеп утырдым беренче рәткә. Һәм карагыз, кем утыра? Аның дөресен әйткәндә видеога керәсе килмәгән иде, ләкин гүзәл. Фильм. Попутно и эфиров великое переселение Кем син? Син кем? Синең битең кара күренә. Син кем? Кем? Гүзәл. Ширек күл паркына без килдек сәгать 2-ләр тирәсендә. Әле сәгать 8-ләр. 100 кеше видеода булды. 100 кеше. Һәм сез беләсезме? Мин кемнәрнеңдер исемнәрен оныттым. Мин кемнәр беләндер таныштым. Шул хәтлем кызыклы ситуациялар булды. Һәм дөресен әйткәндә миңа шулай кызык булып тоелды. Белмим, бәлки тагын да күбрәк кешене очратып булгандыр бу вакыт эчендә. Бәлки булмагандыр да. 100 кеше булды. 100 һәм беренче
Birinci o güzel en baştan birli benim bilen idim. Rahmet sana güzel şunday hıyallı eksperimental videonu işleşken için. Amin bugün Pişen bazarında buldum. Amin'in de %1 tanışımını şırattım.